Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булырмын. 26 сентябрь көнне бөтен дөнья татарлары татарча диктант язды. Бүген татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын татарча диктант акциясенә багышлыйбыз. Санитар-эпидемиологик хәлләрне күздә тотып, шара быел онлайн форматта узды. Яңа Гасыр һәм ТНВ Планета телеканалларында туры эфирда диктант укыдылар. Шулай ук диктантны язу өчен офлайн мәйданчыкта оештырылган иде. Диктант тексты итеп Ибрахим Газиның «Сыерчыклар» дигән әсәреннән үзек тәкъдим ителде. Аны татар әдәбияты белгече КФУ профессоры, язучы Фуат Галимуллин укыды. Татарча диктант 5-нче тапкыр үткәрелде. Әлеге чарада кемнәр катнашты? Диктант тексты авыр булдымы? Быелгы диктантның үзенчәлеге нидә? Барысы хакында безнең хәбәрчеләребез сөйләр. Сәлам. Хәлле. Яхшы? Вакыты килде диктант язарга. Сың онлайн була дигәнең бит син. Онлайнда була, монда да була. Язарга кирәк инде барып. Сың килгәч язык инде, әйдә. Интектердең чисты. Сәмсез. Бүгенге көндә диктант язарга килгән идек. Иә. Күп кеше була монда. Онлайнда үтәме? Татарча диктант онлайн үтәчәк, иә. Кешеләрнең өйдә утырып онлайн гына язасылары килми. Кайбер кешеләрнең инде килеп, кешеләр белән аралашып язасылар кирәк. Минем онлайн язасы килгән идек. Онлайн язасы. Минем монда бу. Күрәсе килгән иде, күпме кеше монда. Яза. 100-гә якын кеше җыелачак. Безгә 2 урын табасызмы? Әлбәттә табабыз. Рәхәт. Кора нәрсәне монда? Накликсы да бар. Уровень, брат, уровень. Все брендировано. Татарстан бит бу. Алам балам. Монда шибер кызлар да бар, ха. Татар кызы бүтән шибер ине. Монда хатын тапсаң да була. Танышсак та буламы? Менә кызылда утыра. Кара. Бар. Ярыш киттек. Синең ничек синең? Илия. Искәндәр. Ни өчен килдең син монда? Ел сайын шулай килеп диктант язам, һәм бу минем өчен бәйрәм. Нишләп монда килдең, онлайн язмыйсың? Монда барыбер мөхит башкача, онлайн язганда ул бөтенләй башка бер. Син өйдә үй мөхите ул бит барыбер икенче төрле. Монда әйткәнемчә бәйрәм, күтәренке кәеф бирә ул миңа. Бүген шундый матур һава торышы булганда, ничек инде өйдә ятасың килсен. Монда кадәр булса да киләсе килә. Искиткеч. Ярат, танышырга бик шат, уңышлар сиңа. Өлкән яшьле кешеләр бар монда. Шуларга сорарга кирәк, нигә килгәннәр микән? Барып киләм. Сәмсез. Сорауым бар сезгә. Язганыңыз бармы монда диктант? Язганым бар, диктант. Татар халкының бер бәйрәме без моңа карыйбыз. Һәм безнең гаилә бәйрәме. Безнең балаларыбыз әлхәмдүлилләh татарча сөйләшәләр, татарча укыйлар, татарча язалар. Оныкларым да шулай. Шунлап та яшьләрне генә дә җыярга була, спортларны да җыярга була. Әмма бөтенесе яшь, карты бер омтылыш белән бу бинага бүген җыелып, бу залда без үзебезнең татар милли телендә диктант язабыз. Шунсы куандыра. Менә әлеге оештырылган майданчыкларда халкыбызның бергә оешып үзе теләп килүләре безне сөендерә һәм бу шуннан да мәсьәләнең бүгенге көндә бик актуаль һәм кирәкле икәнлеген аңлата. Язучы буларак беренче тапкыр катнаштым. Былтыр менә үзем яздыручы булып катнашкан идем. Анысы инде бик җаваплы эш. Ул күпкә авыррак, күпкә җаваплырак. Чөнки син диктант үзең язганда син үзең өчен генә җавап бирәсең. Ну, нәрсә? Булдырдыкмы? Язалдың? Әйе, бөтен дөнья яза бит аны. Ничек шәһәрләрдә үткән микән ул? Әйдә интернетта карыйк.
Чарада катнашучыларны татар мәдәният үзәге берләштерде. Мәскәүләр Казан белән бергә Ибраһим Гази әсәреннән үзүк яздылар. Буш арада без солдатлар Яңа формат кәефне төшермәде. Акциядә төрле яшьтәге кешеләр катнашты. Мин бик каршы торам, качан татар кешеләр үз саф телләрендә сөйләмиләр. Шуңа күрә мин бик яратам шундый мероприятиялар, яратам диктантлар язырга. Чара бәйрәм рухында узды. Катнашучыларның берсе бизәкле баш киемнәре алып килгән. Өлкәннәр күңеленә бигрәк тә хуш килде алар. Шул исәптән Рәйсә Кабировага да. Менә 8нче класста без менә инде контрольный диктант язган идек. Менә шуннан бирле бу беренче диктантым минем. Үземне тикшерәсем килгән иде. Акциядә башкала кунаклары да катнашты. Jamал хәзрәт Владивостоктан командировкага килгән. Эше тыгыз булса да, диктант язарга вакыт тапкан. Без гаиләдә татарча сөйләшәбез, балаларыбыз татарча белә, сөйли. Ничек әйтәләр, гаиләдә татар теле булса, тормышта да татар теле булыр. Монда килгән һәр кешенең үз максаты. Кемдер белемен тикшерә, икенче берәүләрне татар телендә аралашу сагындырган, әмма бөтенесен бер әйбер берләштерә. Татар теленә булган зур мәхәббәт хисе. Татарча диктант белем тикшерү акциясе 2014-2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләре һәм Татарстан Республикасындагы башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру буенча уздырыла башлады. Бүген исә ул Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында уздырыла. Тугандаш республика Башкортстанда 1,5 миллион милләттәшләребез яшәгәнне билгеле. Татарча диктант акциясендә катнашырга теләүчеләр бу төбәктә елдан-ел арта. Быел акцияга яңа районнар һәм шәһәрләр кушылды. Хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова үз белемен Октябрьский шәһәрендә тикшереп кайтты. Географик яктан ике төбәкне берләштерүче Октябрьский шәһәрендә рәсми рәвештә татарча диктант язу чарасы беренче тапкыр уза. Үткәре урыны итеп 11-нче санлы татар гимназиясе сайланган. Октябрьский шәһәре Башкортстан Республикасын һәм Татарстан Республикасын берләштереп тора. Шуңа күрә бу чара бик әһәмиятле. Билгеле сәбәпләр аркасында диктант яза торган биналарда 50 кешедән артык җыелу тыелды. Үзенчәлекле киртәләр булуга карамастан туган теленә битараф булмаучылар җитәрлек. Мин татар теленнән гел бишлеген алам. Бу чарада катнашып, минем үземнең белемне тикшерәсе килде. Я, к сожалению, не могу разговаривать на татарском языке, но хорошо знаю и может хорошо напишу этот диктант. Мин үзем авыл кызы, авыл мәктәбендә укыдым. Әлбәттә инде миңа бик тә кызыклы белгән белемнәремне бүгенге көндә тикшереп карарга булдым, сынап карарга. Быел Башкортстанда татарча диктант язу өчен рәсми 8 майдан бүленде. Шуларның 5-се Уфада. Алдынгылар рәтендә әлбәттә баш каланың 2 татар гимназиясе. Быел акциядә шулай ук Уфаның Райхан хатын-кызлар клубы катнашты. Әбиләр чуагының җылы шимбәсе булуына карамастан, туган теленә 1 сәгать буш вакытын табып, өйдә диктант язган милләттәшләребез саны да шактый. Бу турыда интернет челтәрендә эленгән күп санлы фотосурәтләр дәлил. Башкортстаннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Ульяновск өлкәсе узган ел ниндидер билгесез сәбәпләр аркасында татарча диктант язуда катнаша алмаган иде. Шуңа күрә быел Бөтен дөнья татар конгрессы сайтында беренче хәбәр булуга алар үзләрен рәсми рәвештә теркәп тә куялар. Оештыручылар бу хакта Өлкә татар газетасында да, төбәкнең яшьләр сайтында да игълан чыгара. Чуашстанда исә быел татарча диктантны 4-нче ел язалар. Биредә узган елларда йөзләгән кеше катнашкан булса, быел мәгълүм сәбәпләр аркасында аны авыл шәһәр мәчетләрендә санаулылар гына яза алды. Сембердә һәм Чуашстанда яшәп җирле диалект белән сөйләшүче кан кардәшләребезнең әдәби татар телендә язма имтихан барышы хакында Рамис Сафин бәян итәр.
Һәр елдагыча җирле диалект белән аралашучы, байтак сүзләрне ц авазы белән әйтүче төбәкләргә Казан сөйләмендә диктант язу һич кенә дә җиңелеш димәс идем. Татарстанның Кукмара ягында туып үскән 79 яшьлек Асияпада 62 ел Ульяновскида яшәп, чын татар телен онытмады микән дип өендә язарга утырган. Иптәшем Симишәр, Шүпрәле мишәрләр белән аралашып, мәйтәм туктале мин үземнең телемне, сөйләшә алганымны мин беләм, әдәбият телемне онытмадым микән мәйтәм. Шундый мөмкинлек бар мәйтәм. Мин диктантлар язып карыйм әле дим. Кайчандыр бу районнан бәхет эзләп Ульяновскига килгән Роза Павля Нургали абый Минкиннарда авыру эләктерүдән куркып диктантны идегенә язарга булганнар. Укудан чыкканнан бери мен диктант язганым юк. Кызык миңа просто үзем өчен кызык эшем юк. Төбәкнең 98% татарлар яши торган Иске Кулатка районында быел диктантны район үзәгендә һәм авылларда татар теле һәм әдәбияты укытучылары өчен оештырганнар. Район башлыгы Лилия Богданова белдергәнчә, нәтиҗәләр бик яхшы. Мәләкәс районы Филипповка татар авылында узган елны ана телен бары тик түгәрәкләрдә генә өйрәтә башлаганнар иде. Шуңа күрә дә гаиләдә татар телендә аралашуның сыйфатын тикшерү өчен укытучы Гөлнәфис Сәхәбетдинова түгәрәкләргә йөрүче балаларның әти-әниләрен чакырган булган. Димитровградның Тукай исемендәге татар мәктәбендә дә диктантны быел укучылар түгел, аларның ата-аналары язды. Нәтиҗәләр сөенерлек ди мәктәп директоры Мөнирә Жумаева. Әмнә Ульяновск өлкә татар мәдәният үзәгендә узган диктант язуга биредәге иҗат түгәрәкләренә йөрүче балаларны гына түгел, аларның әти-әниләрен дә җәлеп итү җаен тапканнар. Үзәктә Планета каналы булмаганлыктан, катлаулырак булса да биредәгеләр Татарстан вариантын язганнар. Безгә килгән балаларның мәхәббәте татар теленә көннән-көн үсә дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Аларның сүзлек запаслары күбәя төшә, татар сүзләрен күбрәк отып алалар, күбрәк татарча сөйләшергә тырышалар. Чувашстанның Яңа Чабаксар шәһәрендәге мәчеттә һәр теләгән кешене гарәп графикасында гына түгел, татар телендә дә укырга һәм язарга өйрәтәләр. Татарча диктантны язуда алар 4нче тапкыр катнашалар. Быел җиңелрәк язырга булды. Рәхмәт әйтәсем килә катнашучыларга, бик теләп катнашалар. Беренче елларны авыр иде татар диктантын оештырырга, быел теләп киләләр. Ана телендә диктант язучылар фикеренчә, текстның ТНВ каналы аша укылуы бу мөһим эштә бик күпләрнең катнашуын тәэмин итәргә мөмкинлек тудыра. Дәвам итәбез. Металлурглар шәһәрендә татар теле буенча белемнәрен тикшерү өчен белгечләр дә, аны өйрәнә башлаучылар да катнашкан. Яшьләрнең кызыксынуы арта, халык арасында диктант язу теләге үсә. Бу акцияның Магнитогорскида узуы да уңай күрсәткеч ди оештыручылар. Әби, әни, онук, Нәҗмиевларның 3 буыны татар телендә диктант язу өчен шәһәрнең икенче ягыннан килгән. Әби тиз генә китмәде, доктор. Халыклар дуслыгы йортының кеше залында диктант язу өчен 30 кеше җыелды. Бинада җылылык булмады, аларны куркытмады. Үз-үзеңне саклау вакытын 4 октябрьгә озайтуда туктатмаган. Өлкәдә эпидемия вазгыяты белән бәйле быел онлайн форматта язучылар күп иде. Диктант тексты Нәби Дәүле әсәреннән үзеп, аны тулысынча укырга теләүчеләр дә барлыкка килде. Шундый такую тему автор затронул. Очень миңа йөрәккә тие. Туган телне белү дәрәҗәсе төрлечә булган Нәҗмиевлар бу акциядә беренче тапкыр катнаша. Авырлык, конечно, было. Мен же урыс школда укыдым. Но они рядом была, конечно, маленькая этот подсказывала. Ну, какие-то слова, конечно, я знала. Ну, где-то тяжело было. Е пишется или Надо было вспоминать, там, какие слова читала. Ислам университетының 3нче курс укучылары Әниле кызлы Әминә һәм Әлфия Нәҗмиевлар әнә шундый нәтиҗәгә килделәр. 80 яшьлек Нәйлә апа белеменнән дә, акциядә катнашудан да канәгать калды. Быелгы эпидемиологик вазгыять нәтиҗәсендә урта һәм көньяк Урал халкының күпчелеге татарча диктантны онлайн язды. Әмнә Чиләбе өлкәсе Югары Уфалы китапханәсе хезмәткәрләре офлайн очрашты. Очрашу мизгелләре киләсе видеоязмада. Югары Уфалы китапханәсенә татарча диктант язарга 10 кешедән артык чакырырга рөхсәт ителмәгән. Аның каравы, акциягә 65 яшьтән өлкәнрәкләр дә килә алды. Кемдәрнең өйдә компьютерлары юк, шуларны гына чакырырга тырыштык. Идия Гайнетдинова Югары Уфалы китапханәсендә инде 3нче тапкыр диктант укый. Ул үз вакытында Казан дәүләт университетын тәмамлаган. Хәзер акциядә катнашучыларның эшләрен тикшерә. Язалар в основном бишлегә. Олы апалар һәм агайлар. Алар чөнки бик күп укыганнар китапларны, татарча яхшы беләләр.
Югары Уфалыда диктант язучыларның иң өлкәне Фәрида Галимовага 82 яшь. Зейна Гафар Иркәбаев яшерәк, аңа 71. Перчатка һәм битлек киеп диктант язу читенрәк диләр. Тик моңа карап кәефләре төшми. Бөтен татар дөньясы белән берлектә акциядә катнашуларына сөенәләр. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын. Югары Уфалыда диктант язучылар бирегә белемнәрен тикшерү өчен генә килмәгән. Иң мөһиме үзара аралашу, татар сөйләмен ишетү диләр. Төмән өлкәсе татарча диктантны бөтен дөнья белән бергә язды. Әдәби телдә дөрес сөйләм һәм дөрес язу күнекмәләрен тикшерергә укучылар, студентлар һәм мәктәптә татар телен өйрәнмәгән кешеләр дә килде. Безгә регионнарга тәкъдим ителгән бүген текст. Кырынкүл авылындагы яңа мәктәп татарча диктант акциясында катнашучыларны бүген беренче мәртәбә кабул итә. Бу урынны махсус сайлаганнар. Төмәнгә ерак түгел урнашкан әлеге мәктәп этномәдәни компонентлы, җирле халыкның күпчелеге дә татар. Шушындай акциялар татар телен өйрәнергә чакыралар, кызыксындыралар һәм шулай ук телне, әдәбиятны яхшы белергә бер этәргеч булыр дип ышанам. Нурзия Мадиева оныгында татар теленә кызыксыну уятырга тели. Моның өчен беренче тапкыр татарча диктант язарга килгән. Ана теленең грамматикасын белмим ди. Тик Тукай телендә рәхәтләнеп газеталар һәм матур әдәбият укый икән. Хәзер мин хочу, чтоб минем внучкам апарсын татар телене, белсен татар телебезне. Без татар тел белән үскән татар халык. Сурайтсын татар телене. Акцияда катнашучылар арасында мәктәп укучылары, студентлар, ата-аналар, әби-бабайлар. Зөлфия Хамраева Шимбә иртәсендә өйдә утыра. 10нчы сыйныф укучысы татарча диктантны онлайн рәвештә язарга булган. Бик яхшы диктантны өйдә язгалы, чөнки пандемия вакытында урамга чыккалы ярамый. Студент Салават Мадиев киләчәктә үзен татар матбугат чараларында корреспондент итеп күрә. Ул Себер татар телендә сөйләшә, ә грамматиканы өйрәнмәгән. Хәзер мин Төмәннеке университетында укыйм. Мин булачак журналист. Бүген мин татарча диктант язып бактым. Текст Наби Дәүленеке. Сугыш турлы язылган текст кыен гына. Мин искатсан язып бакмаган диктант татарча мәктәптә безнеке дә укымаган. Мин уже мәктәпкә кергән чагында уже татар тел югалып киткән. Шуның өчен мин өйдә генә вот итек мин үзем аңлаем. Шуның өчен шулай яздым мин. Акциягә шулай ук Төмән һәм Тубыл татар мәдәнияты үзәкләренә йөрүчеләр, 15нче санлы Тубыл мәктәбе һәм Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте дә кушылды. Янбай авылындагы иске мәдрәсәдә дә беренче тапкыр татарча диктант укыдылар. Быел татар мәдәни үзәгендә диктантны 5нче тапкыр язалар. Быел Авзал Шамовның Өзелгән кыллар хикәясеннән өзек диктант текст. Диктант язарга бирелгән 25 минут бик тиз үтеп китте. Татарстанда яшәгән булсам да моңа кадәр барыбер татарча диктантлар язмадым. Мин бер кашанда, шуңа күрә беренче тапкыр язам. Шанып торам, хаталар әзрәк булыр дип. Томск дәүләт университеты аспиранты Юлия Рябова да быел үз көчен сынарга булган. Я интересуюсь татарской культурой, изучаю сейчас татарский язык, и у меня мама татарка, поэтому диктант ул белемемне тикшерү мөмкинлеге. Шимбә көнне дәресләре булса да Юлия трансляцияга өлгерде. Татар телен үстерү юнәлешендә оештырылган чарага Новосибирск татарлары да бик җаваплы карады. Зөлфәр Имамов, Нур Иманова, бүгенге көндә килдем монда диктантка. Яшь чакларны искә төшереп. Поняла, что я знаю свой язык только на слух. Поняла, что нужно еще много читать, много учиться. Шул ук вакытта Новосибирск өлкәсенең Муса авылында туган телгә битараф булмаганнар диктантны үй шартларында яздылар. Бер чылам 62 ел диктант язганым юк иде. Язарга тырышырмын дип, яхшы язарга тырышырмын дип уйлап торам. Белем бирү акциясында катнашуның әһәмияте хакында фикерләр аваздаш. Әлеге эшне алга таба да дәвам итәргә кирәк дип саныйм. Безнең татар культурасын, мәдәниятен һәм телебезне онытмас өчен бик зур эш. Чем чаще участвуешь, да, тем самым себя больше подстегиваешь к тому, что в обязательном порядке тебе самому лично нужно знать язык, да, и уже задумываешься не просто о знании языка, а о его грамотности, о литературном языке, о правильном писании. Югалмаган, яңадан яңгырый башлаган, һәр юлы, һәр авазы белән биләгәннән бирли барган моң күк, мондый чаралар халкыбызның тарихи хәтерен кайтарырга сәләтле.
Татарча диктант татар теленнән дөнья күләм белем тикшерү акциясендә Оренбурлылар 3нче тапкыр катнаша. Диктантны ТНВ каналы аша онлайн ишетү һәм язу мөмкинлегеннән мәхрүм булучылар да булды. Бу хәлдән алар ничек чыкты? Оренбургтан үз хәбәрчебез. Кызганычка каршы бездә үтсенде. Шулай да біз бу ситуациядан чыктык, чөнки текст булгачтын текстны миңа үземә укырга туры килде. Татарстанның 7 шақырымнан артык ераклыкта урнашкан авыл сөйләме бернинди диалектларга да кушылмаган. Саф әдәби телдә аралашалар биредә. Беренче класстан ук татар телен өйрәнәбез, бүтән диктантларны язабыз. Безнең өчен бу диктант бик җиңел булды. Татар Каргалы мәктәбендә төрле милләт балалары белем ала, ләкин алар барысы да татар теле һәм әдәбиятын фән буларак үзләштерә. Мәсәлән, Айнура Карышева милләте буенча казак кызы. Без татарча сөйлибез, өйдә дә, мәктәптә дә укыйбыз. Укытучылар үзләре дә бу мәктәптә белем ала. Яшь тарихчы үз алдына югары максатлар куя. Минем алдымда бик мәсьәлә тора. Безнең балаларыбызны татар теленә өйрәтеп, мин татар дип яшәсеннәр дип телим. Диктантны язучылар текстның тәрбияви ягына да игътибар иткән. Планетаның күп илләрендә шушындый авыр хәлләр булды. Яңадан кабатланмасын өчен балалар белергә тиешләр, исләрендә татарга тиешләр дип уйлыйм. Текстны Оренбургның Сан Ямашев исемендәге китапханәсендә дә яздылар. Татарча диктантка өлкәнең Оренбург, Тыстуба шәһәрләре һәм татар авыллары кушылды. Оештыручылар Татар милли мәдәни мөхтәрияте, Акалфак оешмасы, китапханәләр белән мәктәпләр. Узган елны татар теле буенча белем дәрәҗәсен тикшереп караучыларның 30% бишлегә язса, бу елны да әлеге уңышка ирешүчеләрнең саны ким түгел. Шит төбәкләрдә татарча диктант язу, үзара берләшү, очрашу урыны да. Хәзер без Казакъстанга юл алабыз, әйдә аннарсын Үзбәкстанга барырбыз. Киттек. Рәхмәт студия, саумысыз кадерле милләттәшләребез. Казакъстанда татарча диктантта катнаша һәм безнең җирле милләттәшләребез бик тирәп менә әлеге илаһи бинага җыенганнар. Әйдәгез, без дә кушылык. Үткән елдан аермалы буларак, быел махсус кием, битлек кияргә кирәк. Шулай ук кеше арасын калдырырга да мөһим. Исәнмесез, сез бүген ничек әзерләнеп килдегез? Исәнмесез, мин әзерләдем, әзгенә дулкынланам. Үткән ел белән чагыштырганда, быел чарада катнашырга теләүчеләр саны күбрәк, әмма күп ватандашларыбыз өйләрдә дистанцион рәвештә катнаша. Дуслык йортында исә алар һәм яшьләр белән беррәттән бүген балалар да үз белемен тикшерә. Сабыйлар туган телне җирле татар якшәмбе мәктәбендә өйрәнәләр. Шунысы куандыра, татарча диктантта катнашучылар рәтендә башка милләт вәкилләре дә бар. Я учусь в Исламском университете Казанском. В прошлой сессии я изучала старый татарский язык, но арабскими буквами. Увидела ролик, татарский диктант идет на кириллице. Захотелось поучаствовать на кириллице, пописать диктант и заодно проверить себя. Ниһаять диктант тәмам. Хәзер инде нәтиҗәләрдән генә көтәсе кала. Минемчә шит илләр өчен текст бик җиңел булды. Исәнмесез, сезнең өчен диктант? Ой, бигрәк җиңел, меня бигрәк ошады. Тиз-тиз яздык та, тагын да катнашам. Үзбәкстанда татарча диктант акциясе икенче тапкыр уза. Аны монда Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге Үзбәкстандагы Татарстан Республикасының вәкиллеге оештыра. Без читтә яшәүче рус телендә укыдык, үзбәк телен беләбез. Инде менә үзебезнең ана телебезне онытмас өчен шул диктант елда-ел булса бик шәп булыр иде. Мин татарча диктант язарга булдым, чөнки бу минем туган телем. Без тарихи ватаныбыздан ерак яшибез, әмма без татар телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап калырга тырышабыз. Һәм моны киләчәк буынга тапшыру бик мөһим. Бу чарада катнашучыларның күпчелеге диктантны өйдә язган. Шулай ук акциягә кушылырга теләүчеләр өчен махсус рәвештә Татарстан вәкиллеге дә үз ишекләрен ачты. Аларның барысында туган телгә һәм туган мәдәнияткә мәхәббәт берләштерә. Быел диктант быек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Текст бик катлаулы түгел, аның авторы татар язучысы, публицист һәм хәрби корреспондент Авзал Шамов.
Узган ел татарча диктантны Үзбәкстанда 100дән артык кеше язды. Иң өлкән катнашучыга 80, ә иң кечкенәсенә 5 яшь иде. Быел да балалар диктант язуда бик теләп катнаштылар. Мин татарча диктант яздым. Мин туган телемне яратам. Быелгы татарча диктант белем тикшерү акциясының нәтиҗәләре бер айдан билгеле булачак. Оларны без сезгә татарлар тапшыруында җиткерербез. Безне карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.